Selam dostlar, sizge yalqınlı qaynar selamlarımla yollarga deb oshqinib, ushib keldim. Nechuk so'ng kayflaringiz? Loyiqli hitda qatnashuvchi artistlarga layklar qo'ydingizmi hali? Hozir Maydan.tv saytına kirib, yaratgan jirgiz uchun tovush berigiz. Televizor ekranlari qarshina o'ng'ayliroq etib o'rnashdingizmi? Demak, biz boshlaymiz. Jirshi güzelim yaratib pishira turgan rizqi turunda söyleb oldi. Minixanovlar oilasi manti yarata ekan. Ay, o'shisi kelib keta boshladi do'stlar. Xo'jabekalar, mana bitta so'rovim sizga bo'lar. Mantiga ishlikni nechik azraysiz siz? Bizga da Instagramga yozib jibarsizmi? Mana go'zalimning retsepti bulayroq ekan. Sıyır etin vaq qiraturay, barangini o'g'ishdan chiqaram, ondan so'g'on, sarımsaq ham tuz bilan birish sola ekan ul. Sizda shu retsept bilan pishirib qarag'iz hali, yema. Bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi yaşlı takıyor lagnet. Tatarca İran'ı gerek. Yalana yak. Şum tutmadı benim o ya. Dertlikilerge iyerip eydene bir basalı. Hey, hey, hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bu masalı. Hey, hey, hey. Basalı, basalı, tüper tüper basalı. Matur basularım ölen kunellerle aşağı. Basalı, basalı, kara ele atına. Ayaklarım irik sözden sinagına tartılar. Abi bunun işi kişinin bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungulum bile biye var. Yaşacağım varsan beni bilmezim bunu. Aklı sitsa kulmagimni kiyermin degan edi. Hey, hey, hey. O'sib bo'yga jitu bilan kiyermin degan edi. Hey, hey, hey. Basalı, basalı, tüper tüper basalı. Matur basularim bilan
Айгөл һәм Эльмира Зиянгировлар яшь булуларына карамастан 3 бала тәрбияләп үстерә. Менә бит, Айгөл тамашачыларына улларга багышланган җыр сорап мөрәҗәгать иткән. Кызларым, кызкайларым дигән җыр бар, менә улларым, улкайларым дигәне язып бирегез әле ди Айгөл. Җыр текстларын кабул итү башланды, дуслар. Әйдәгез бергәләп ярдәм итегез. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дигез, сіз бүгін кішкене қызны янгыннан құтқардыңыз. Сіз бүгінгі күннің геройы? Мен өзімді енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам, бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дуслар, бездә бүген кунакта эстраданың талантлы баянчысы, Кукмара егете Ильяс Шәрипов. Сәлам, дустым. Сәлам, Илгәрәй. Хәлләр? Аллаһ шөкер үзеңдә. Менә күрәсең, ничек дуслар шәмат үттереп белән түгел. Булай дип күрештек без синең белән. Исән сау килеп җиттең, кәйфләр. Бик шәп. Менә. Әйтәле, менә күбесе сине бик тә белеп бетермидер, шулай да үзең турында бераз гына бер ике җөмлә белән генә таныштырып үтәле. Ике җөмлә белән генә. Үзем турында тумышым белән Кукмарадан, кичкенә чактан ук музыкага мөкибәммен. Әлеге көндә музыка минем Алла берсә гомерлек юлдашым дип күз алдым инде. Ничек соң менә баянда уйнап кына акча эшләп буламы? Шуны әйтеп китәргә кирәк, акчасында эшләп була һәм эшендә яратам. Менә иң мөһиме
Нишләргә кирәк? Тырышырга, Тырышырга, үз ие. өстендә эшләргә, Ие, шулай әлбәттә. якаларга ятмаска кирәк. Ә менә сәхнәдә иҗат итүеңә инде күпме ел синең? Сәхнәдә иҗат итүгә караганда Әйдә, менә башта башлыйк. Әйе. Беренче адымнарны атлаганда һәм инде нәкъ тә профессиональ уровеньдә эшләүеңә күпме ел? Менә зур эстрадада дип әйтик. Беренче адымнар минем беренче сыйныфта булгандыр инде ул. Әтиәнем мине музыка мәктәбенә биргәч, мин баян классында шөгыльләнә башлагач, ә инде сәхнәгә килгәндә ул Бер 5 ел бардыр. бер 5 елдан артык. Менә бер сорау бирим әле. Кем белән эшләргә хыялланасың? Бармы? Менә кумирың. Менә минем мәсәлән, мин бик тә яратып тыңлыйм Энрике Иглесиасны. Син менә кемнең баянчыларын тыңлап, аларның иҗатларына гашыйксың дип әйтәләр. Бармы шундый виртуоз менә? Бәлки Дрангадыр. Бармы шундый Россия эстрадасында Дранга дигән баянчы, аккордеонист, дөресрәк шулай бит? Аерым бер музыкантны мин хәзер китерә алмыйм, чөнки хәзерге эстрадалар бөтенесе дә бик талантлы, бик булдыра торган, Дөрес. бик оста баянчылар һәм һәрберсеннән үземә кирәкле әйберне күреп, Алып. ниндидер бер үземә Син былай дигән. Миңа иң мөһиме минем белән эшләүне теләсеннәр дигән син менә. Әйе, шул, Менә әйе. мин алар өчен бер кумир булып торырга насыйп булсын Әйе, дигән. әйе, Шулай бит? әйе. Менә шул дөрес. Әйдә Инстаграмга күчеп алыйк әле. Инстаграм бүгенге көндә популяр социаль шелтә. Шулай бит? Синең өчен Инстаграм нәрсә ул? Гомумән. Реклама, җырларыңны күрсәтү анда мәсәлән, аралашу, сөйләшү, фотография, гаилә фотографиялар. Һәм ничә подписчик бар? Дөрес әйтергә кирәк, хәзерге вакытта Instagram күбесенчә минем өчен ул реклама ястран площадкадыр, үземне таныта торган. Дөрес. Әйбер язылучыларга килгәндә алар минем 4000 ярымнан артык. Бу инде миңа калса 1-2 ел, 3 ел дәврендә җыелган. Шулай җыелгандыр инде, әйе. Чөнки шуннан да соңгы вакытта син әкрен генә популярлаша барасың дип әйтик әле. Һәм инде үз өстендә эшлисең, менә соңгы клипыңа килгәндә, шуннан да менә бу клипның идеясе кем? Клипның идеясе. Менә үзең әйттең, егетләр, әйдәгез әле менә шушындый идея бар, шушы идея белән без бергә шушы клипны төшереп алыйк әле дип әйттеңме? Яисә берәрсе тәкъдим иттеме сиңа? Гомумән клип төшерү идеясе ул минем һәм минем әтиәнемкедер. Чөнки барыбер нәрсәдер эшләр алдында синең яныңда нинди бер таяныч булырга тиеш, сине поддерживать итеп торырга тиешләр. Әйе. Ә инде үзенә клипка килгәндә анда идея минеке һәм төшерүче егетләрнеке. Афәрин. Һәм соңгы сорау, син әле өйләнмәгән? Кызлар әле ул өйләнмәгән. Шулай да сөйгән ярың бармы? Менә кемне ошатып йөрисең? Сөйгән ярым бар. Бар. Ярар. Киләчәктә хатын нинди булырга тиеш? Ну, күп артистлар өчен инде хатын кыз Сине аңлап, мине аңлый торган булырга тиештер инде. һәм сиңа шулай ярдәм Ярдәм итә торган, әйе. әйе, нәкъ шулай. Афәрин, Ильяс, булдырдың, матур итеп сөйләшеп алдың, һәм әйдә әле үзең мәйданнарга һәм инде синең өчен җан атып торган дусларга теләкләреңне әйтеп узсаң. Әйдә, теләкләр. Барыбыз да исән-сау булып, матур-матур концертларда, матур-матур мәҗлесләрдә күрешергә язсын, исәнлектә булыйк. Амин, амин. Һәм инде Ильяс өчен лайклар куярга онытмагыз. Менә шул. Киттек. Thank you.
Вәли өендәге попугайлары белән җырлый башлаган. Эй, рәхәтләнеп сайрашалар малай. Ышанмасагыз, менә үзегез карап үтегез әле. Мин аларны өйрәтергә тырышам. Алар миңа дөрес җырламыйсың диләр ди җырчы. Дуслар, эстрадада попугайлы яңа дуэт барлыкка килмәгәй тагын. Син тугашта әткәгәнкән, ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга, күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Иманың бер көлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы я синең алда. Шын мөселман кызыгына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Күптән түгел Айрат Сафин Мәскәүдә узган Татар кызы 2020 бәйгесендә жюри агзасы булган. Жюри ролендә отыру бик ошады.
барлык кызлар да җиңүгә лаек иде дип айрат оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Сөз уңайыннан Татар кызы бәйгесендә Мәскәүдә укучы Мамадыш һәм Күкмара кызлары җиңгән. Ә хәзер Айрат Сафинның клибын карап үтик. Peki bu neresi? Şanıgına min bitelli Derdigen yeget dedim Yazılışının yarısularına Bir işmezke gider Şilige karşı şiriden Utka karşı ut gider Karşı kakan dulgunlarga Serdirimi dırgan gider Karşı jinide Utka karşı ut gide Karşı kakan dulgunlarla Serdirimi dırgan ide Sular tındı, utlar sündü, şildavallar basıldı. Kıyalı taşı günelimden başımadı tip tolpandı. Şilige karşı şiriden, utka karşı ut gider. Karşı kakan dudunlarga serdirimi dırgan gider. Şilige karşı şinide Utka karşı ut gide Karşı kakan dulgunlarga Serdirimi dırgan ide Kaydasın der, kaydasın ut Kaydaşıksız vuranlar Kayda minem yıl şatında Karşı alat durganlar Nerse bular görüp gitsem Buranlar karşısına Şaralar tağırmın miken Yüreğim yarısı ana Şirige karşı şiriden Utka karşı ut gider Karşı kakan dulgunlarga Serdirimi dırgan gider Şirige karşı şiniden Utka karşı ut gider Karşı kakan dulgunlarga Serdirimi dırgan gider Илнар Ганиева татар эстрадасында өлкән буын җырчыларны ярата. Алар арасында Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Зөһрә Шәрифуллина, Хайдар һәм Халида Бигишевлар, Фирзәр Мөртазин, Рөстәм Закировлар бар. Чит ил эстрадасына күз салсак,
Ilnara, Michael Jackson, Whitney Houston, Beyoncé'ni o'zi ita ekan. Bizni sevganlarini bilmeybiz biz, hislerinden tap-tap ötemiz. Boş hayallar bilen isirlenip bu tırmıştan nidir kütemiz. Sevgen barlar birge yaşasınlar, balkısınlar tırmış kөгünde. Sevgenlerine merhametle bulayık, sevgenlerine belik kaderin. Sevgenlerine yüksek yol hakkında üşümesin üşüm bağırın, bağırın. Sevgenlerinin gülgen işke kılı, ülkeler tüjengel ağlarını. Yaratkanlar mehabetti bilen, yarattık biz sevgen yarlarını. Yanlış bulsa gına sevgen yarlar, gözlerinden sevdiğiler. Sevgenlerine merhametle bulayık, sevgenlerine belik kaderin. Sevgenlerine yüksek yol hakkında üşümesin üşüm bağırın, bağırın. Sevgenlerine merhametle bulayık, sevgenlerine belik kaderin. Sevgenlerine yüksek yol hakkında üşümesin üşüm bağırın, bağırın. Dilya Ahmedшина мындан ярты ел элек күзенә операция ясаткан булган. Беренче сыйныфта укыганда начар күрә башладым. Икенче курста линзага күчтем. Бер көнне уйладым да, ел буена линзага киткән акчаның күләме бер операциягә җитүен аңладым ди Дилия. Шулай итеп, җырчы тормышымның яңа бүлеген башладым дип сөенә. Без дә синең өчен сөенәбез, шатланабыз Дилия. Афәрин. Туйлар үткәч кыз бала, бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җайнала. Киләчәк бар, гомер юлын язмышын, һәм бәхетен кыз багышлай, сөйгәненә аклар диеп өметен. Биргән вәгъдә, әйткән антлар бер үк җилгә, очмасын ир беләге.
баланы сакласын. Жыйнала юлга зихенәре тарала туган үскән, нигезеннән гомергә аерыла. Киләчәк бар, гомер юлын язмышын, һәм бәхетен кыз багышлый, сөйгәненә аклар диеп өмөтен. Kız balana saklasın. Берген вәгъдә, әйткән антлар бер үк җилгә очмасын. Ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Туйлар үткәч кыз бала бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җыйнала. Бала чагыннан музыкага гашыйк егетебез Марат Ихсановтан татар эстрадасында яраткан җырчылары турында кызыксындык. Өлкән буын артистларын яратам. Яшь башкаручыларга килгәндә, бөтенесе дә үзенә бер төрле шәхес. Бик күпләрнең иҗаты белән кызыксынам, диде Марат. Клипны карыйбыз һәм лайклар куярга онытмыйбыз. Яннарыңа бик еш кына килсәм дә мин, аерса да сине миннән ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым айыра безне, ике адым бер генә кат ишетәр идем синең тауышың. Сыгылып елыйм ишетәсеңме мин яныңда, ара якын әмма ерак юк җавабың. Сыгылып
Сығылып елейм іштәсіңмен Мен яныңда, мен яныңда Ара якын, әмма йырақ Юк жауабы Aramızdan yırak tügel İki adım İki adım Araları İki dünya İki adım Gittin yere Mengelikке Mengelikke Ara yakın Düzme yürek Sağınуға İki adım gittin yere Mengelikке Mengelikke Ara yakın Düzme yürek Sağınуға Ara yakın Düzme yürek Sağınуға Илнар Сабиржановның Тальянда ойнауын білейдігіз мәлі. Әлі Тальянның нинди бите бабасынықы. Рәшид бабам әлігі Тальян гармонда шушы күйні ойнарға үйретті. Қолыма алғаш Ашыт елғасы бойында татар мұңнарын яңғыратырға бұлдым дейілнар. Әфәрин достым, шынлап та, кіші кете мұңы қала. Бабаңны еске алуың рухына дұға болсын. Сандуғаш болып сайрармын тал теректі білерімді Өз едімәссең сарға ерімін ялығыз қалған күндерді Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сарғайсамда сұлық маман көңілді мұң болғанда Жырылап яшік, гүріліп яшік бір күнлік бұл дүнияда Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым Сандуғашым өмірден берім көз нұрым Мәхәббеттен мұңнары толған бүлек болсын бұл жырым
Курайда уйнаучы җырчы кызыбыз Кәримә Мустаева моннан 4 ел элек курай дәресләренә йөри башлаган. Ул вакытта аңа нибары 5 кенә яшь булган дуслар, курайда уйнауны Кәримә тылсымлы дөнья ди. Ә син, балам, шушы тылсымлы дөньяның матур фәрештәсе. Шуның белән шул, дуслар, безгә бирелгән вакыт ахырына якынлашты. Кайсы җырчы октябрь җиңүчесе булыр? Кем беренче урынга лаек? Моны бик тиздән белербез. Безне карап барыгыз һәм лайклар куярга онытмагыз. Аның өчен нибары Мәйдан.тв сайтына кирип, үз яраткан җырчыгыз өчен лайк куярга кирәк. Ә мин исән сезнең белән төгәл бер атнага саубулашам. Исән имин булыгыз, үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.